Зур рахмат, дусларым. Чыннан да кызлар үсә әнкәсе куйнында, уллар үсә әткәсе куйнында. Инде шулай булсын. Шулай итеп, тагын бер җырыбызны сезгә бүләк итик. Татар халык җыры Иха-тымырым риха. Шында кылычлар кыйына, егеті вакыт кай бер вакыт чәчәк кебек кыйыла. Иха-тымырым риха, тымырым риха рихая. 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 Сандугач юллары бар, егетемнең йөзләрендә ай кояш нурлары бар. Иха-тымырым риха, тымырым риха рихая. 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 Сөйем сине, сиңа мәхәббәтем бар. Ул үзләрдән табалмадым синнән мәхәббәтле яр. Иха-тымырым риха, тымырым риха рихая. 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 Гульнара Тимержанова һәм «Дорога из города» бию коллективы. Зур рахмат, дусларым.